Исәнмесез, мөхтәрәм милләттәшләребез. Эфирда безнең вакыт тапшыруы студиядә Альбина Шәйхәтдинова. Алдагы минутларда. Татар теле яраткан фәннәре. Быел аның буенча фәнни олимпиадада 30-дан артык укучы катнашты. Раштуаны бәйрәм төше татарлар. Уръякала авылында ул элегелектән гадәткә кергән. Гармун җине кагылган. Альфред Алиулин аларны сайрата да төзәтә дә. Татар теле һәм әдәбияты буенча республика күләм олимпиадада быел 30-дан артык югары сыйныф балалары катнашты. Мәктәпләрдә татар телен фән буларак укучылар, факультативларда өйрәнүчеләр. Биремнәрне башкарып 1-2 урынны яулаганнар Казанда узачак халыкара олимпиадада катнашу хокукын яулый. Беренче сюжетыбыз олимпиада барышы турында. Рустам Нафиков олимпиадаларда 6-нчы сыныптан алып катнаша. Бабасы язучы, әнисе бакчада балаларга татар телен үйрәтә. Егет тә туган телне мәктәптәге төп фәннәр кебек үк кирәк саный. 11-нче сыныпта укып, бердәм дәүләт имтиханнарына әзерләнү дә киртә була алмый. Үзем катнашырга телим. Ну, катышлык да әнием дә әйтәләр инде, менә катнаш. Ул сиңа әйбәткә генә булу диләр. Шәһәр һәм республика олимпиадасына мин мәктәптә генә әзерләнәм, ә менә былтыр халыкара олимпиадага мин әнием белән 1-2 малай әзерләндем. Татар әдәбият китабын 1-5 тапкыр укып чыкканбыз дәге. Югары сыйныф укучыларының бит татар теле әдәбияты ул хәзер өстәмә эш. Алар бит инде безнең аңлы рәвештә репетиторство җирләр, курсларга йөриләр. Алар бер генә минутта вакытлары юк. Кайда мөмкинлек бар, кайдадыр минем дәрес юкмы, кайдадыр баланың дәресе юкмы? Менә шулай итеп алып тәнәфисләрдә быел бит тә кызу эш алып бардык. Ижо мәктәпләреннән Мажга Балезина районыннан 30-лап бала җыелган. Транспорт мәсьәләсен хәл итә алмау сәбәпле Починке авыл мәктәбе укучылары килә алмаганнар. Быел олимпиадада 1-нче тапкыр 8-нче сыйныф укучылары да белемнәрен сыный. Биремнәр Казаннан җибәрелә, әмма бер кимчелек бар. Анда төбәкләрдәге үзенчәлекләр искә алынмый ди укытучылар. Без узмаган әсәрләргә агылышлы сораулар бик күп. Рус мәктәпләрендә татар теле укучы балалар белешлибез. Безнең балалар өчен бу биремнәр бик авыр. Аларны бәлки аерым группаларга җыеп олимпиадалар үткәрергә кирәктер инде. Биремнәрне җиңелрәк кирәктер бәлки. Татар теле фән буларак кирешү мәктәпләр саны кимеп, бүгенге көндә алар Удмуртияда 11, 9 белем йортында факультатив һәм түгәрәкләр эшли. Шул сәбәпле укучыларның туган телне белү дәрәҗәләре дә төрле. Беренче урынны яулаган 8 укучы халыкара олимпиадага юллама алачак. Укучылары биремнәргә җавап язган арада укучылар киңәшмә уздырды. Узган елда кебек 9-нчы сыйныф укучылары чыгарылыш имтиханнары тапшырган вакытта башка предметлар белән бергә татар теле һәм әдәбиятын да экзаменнарга сайлый алганнар. Узган ел унны арты укучы шулай эшләгәндә, имтиханда татар теленнән диктант, әдәбияттан инша карала. Теләге булганнар белән әзерләнү мәшәкать өстәлсә дә, мөгаллимнәр татар теленә игътибар булуга куана гына. Дәвам итәбез. Узган елның май аенда Балезина районының Уръякала авылында Корбан китерү бәйрәмендә катнашып, дуслык җепләрен сузган идек. Күптән түгел анда раштуа, алар әйтсәк, рашпо бәйрәмен уздырдылар. Татарныкы булмаса да, Уръякала катнаш авыл булганлыктан борыннан йолага әверелгән. Бәйрәм изгелләре чираттагы сюжетыбыздә. Жискун Раушыңына җыр кушыла, Уръякалага кунаклар килә. Татар бисермән авылында 3 гасырдан артык дәвердә дөньяви гына түгел, дини бәйрәмнәрдә уртакка үрелгән. Арларным булган. Бергә тергач, бергә итебез, без итебез инде. Шестова кунаклар келәләр иде, шетмова базары була иде, рождественный базар, шетмова була иде. Ал безгә бөтен җирдән ки пайра кестем. Гурчо. Бектер, колобор. Юкамен, юкаменнар да келәләр иде, яман көп. Кирәк тотар авыллары халкына оралашу өчен шулай бер матур сәбәп булган. Үзара нәсел җипләрен ныгыту җайыда.
хазинеде барып белән табын курганнар. Фагыйла па кунаклар килүгә дә, үткәннәрне искә төшерүгә дә шат. Первый татарның таби мек, икенче мунча, өченче бәлеш башар башаталар. Таби башарыбыз инде бүген таби гашарбыз. Аны безнең алар ябышайда, шагыз, шагыз таби мек, айлы майлы ул тәмне була дип. Etle bekken başarıydı git barçakta, bekken öbüs katmasın da peş başoğa yapıp salaydı. Peş aldığında tabiğin de başarıysa şuyun bile yer alma oturtaydı. İbar da kunak kızlar kimler yer alma arşama kaşan gigade oturaydı gende kırık. Yer alma degenlere berenge, Raşpa'da kunak bulu 4-5 günge sızılıp, yigitler üzüne keleşte küzlegenler. Orlap da kaldıralar idi motorda, yakşırak kızlarını. Anası atası etmeyi barak. Sizinin yugalgan işel tanagız, tanaz Хәзер инде кызурлау юк, әмма кунакларга хөрмәт сый, элеккеге кебек үк. Йорт ишендәге мохит тә үзгәрмәгән. Балаларның яраткан урыны булган миш башы, шигүле мендәрләр, чишәкле кашыгалар. Тәбикмәк пешерелеп беткәч, кызу мишкә камыр ашлары керә. Табынга самавыр килә. Он тоғызыншы ғасырда Урияқаладан мінгіне артық кіші ешесе, қазір 30-дан артық құжалық қына, негізде үлкен бұғын өкелләрі. Әмі бейрім каникулларда орамларға жан кірі, балылары, анықлары қойтап. Бүгін бәйрім бізде мұнда, сізде мұнда. Біз кетірдік. Кештик кенә бүләкләр. Менә булай әйтәм, салаем менә. Бик зур рәхмәт. Яхшы торыгыз, исән булыгыз, сау булыгыз, тыныч. Мишә ягарбыз, кара Мишә. Кара Мишә безнең тырбасы да нидә юк. Алтындан чыга мөттәтеме. Хәзер утырмалап салабыз. Пәске хәзер ут салабыз. Кара Мишәне яраталар аны, кунаклар. Рашпа бәйрәме клубта дәвам итә. Балезуна бистәсеннән дуслык ансамбле халыкның күңелен оша. Яз айында тагын бер очрашу көтә. Май ахырында җыелып корбан чагылар. Мәчет күптән сүтелсә дә урыны саклана. Ул гына да түгел, нигезенә кичкенә генә йорт утыртканнар. Авыл кишерәе баруа карамастан гореф-гадәтләр саклана. Киткәннәр туган туфрагын онытмый. Җиде яшеннән кулыннан гармун төшми. Быел 75 яшен тултырды. Ижода гомер кичерүче Альфред Алиуллин бер дигән гармунчы гына түгел, аларны төзәтүче дә. Тапшыруыбызның иҗат төркеме останың өендә булып, эшенә дә күз салды, уйнаганын да тыңлады. Сезгә дә тәкъдим итәбез. Миңа гармунчыны кагылган ди Альфред Алиуллин уены шыны белән бергә. Иртән торга кулга алып тартып җибәрә, өйләренә моңтыла. Кешеләр күп күрәмнәләр. Уни белсәң, монда моң да бар, жан да бар буларда. Моңлы жаннар шушы бүлмәдә генә дә 30-дан артык, төрледән төрле. Менә монсы талянка. Әтидән калган элекке инде шушыннан өрәндем. 7 яшьтә беренче класска уже барганда уйнайдыр ем. Элек безнең аякта шабата. Тәнәфистә кызлар ни бидәләр мәктәптә. Мәрәхмәннән китте минем. Баян дип хиллана башлагач, әкисе бузау алып бирә. Шуны үстереп сатып, ижаудан өрьянган алып кайталар. Альфред абый Әгерҗе районының үзе туып үскән кырында улында армияга кадәр кино әйләндерә. Кулыннан гармоны төшмый. Ижа автопаркында эшләп лойыклы ялга чыккандан соң гармон табибына үрелә. Ватылып кирәге чыкканнарны табып өенә алып кайта, җаныры. Авылга кайтам, менә сабан төнә кайтам. Һәр бер башта сабан төнә кайтам, башта клубка керәм мин, авылның клубына. Кызым мен әйтәм, сезнең монда калдымы советлар сөйләгәннән гармоннарыгыз? Ана бара бай, пишмакта үйлеп аталар ди, алды. Менә шулай кайтканда, кочагында 8-нәп кайтам, 10-нда кайткан чаклар булды. Кайтаны, биш бүлә дә кайтам. Әгер җирәендә минем булмаган авыллар юк инде. Иштән икене җыям, икедән берне җыям. Ике гармон юк монда, бер төрле. Тулыски баян элеке. Мысы Вологодски. Тоу, шүлә дә разный, төсе бүлә дә разный, заводы да разный. Заводы да, баян чыкканы. Хар Казаннан чыкмай атнарәткә. Киров гармон заводы бетте. Ха калды Тулыски.
Гармоннарның бүтінлі іштен шыққанлары дола. Керек ме деп тошлап кете алмай. Өз үйлері білен ешедеш, қойар орын табыла. Шират бұнда кіте. Әй, бұнда да өнейтір ханлары баралы. Ұстаханасы жайларын үшік алында қышларын үйді. Керек қалаларыны өзі ясаған. Тузып, ойнамай баштаған гармонын сүтіп, көрігінің тұрышын текшіре. Тешіклері болса, екіншіге алыштыра. Аннары тауыш мың қайтара. Мына кетердер боян, әлі мына бұл концертный боян бұл. Құйыла клейінен. Мына анда үшеу жоқ, бояғында біреу жоқ. Мына шуңа қар шушындай мына не керек, ләске айтайын, сыбызғы дейсенде болайын, татарша сыбызғы енді ғой. Мына мұны шерттіріп қарайсың, тоғыш бере. Шушы тоғышын әзілерге керек мен ғой. Клей айтып қоясың аннары, момент клей біледі, любой клей біледі дегенде. Қоясың, и ойнай бұл гармон. Ойнарға да түзетерге де өзлігінен үйренген. Альфред абайның гармоннар турында білмегені жоқ қазір. Яңартқандарын еш қызғанмай, ойнарға үйренерге тілегі болғандарға бөлек айта. Нешік һәм қайда сақларға кеңес итерге де ұнатмай. Өзі ескі гармоннарын ярата түзете бастағаш, қазіргілер білен шағыштырғанда яңғырашлары өзге болуының сіріне түшінген. Әлекелер бұлар жес планка біле. Мұның біле 40 градус оқта да ойнасаң да бір бұзылмай емей. Жылыға кірдің бір өзгермей. Олай бұлай гармон алсаң, сұрап алара керек. Метный планкалы болса, о, қибат та ол, жоқ та ол. Жес тілі гармоннары білен сәхінеде тұта. Дұстлық үзішен ансамблінің олыштырғысыз баяншысы. Альфред Алиулинға көптен түгіл 75 яш толды. Күңілін жырлар ешірті. Өзі айтуынша, он халықның бүйік күйлерін сыздыра біле. Йөрегіне ең яқыны татар мыңнары. Бик матур ойнайы. Бик матур нәрсе әлейді ке жырласақ та, шыны ойнарға тұрыша. Тонларыны таба. Коммуника біліне кіші. Бары бізгі де ерарға тұрыша. Бары бізгі де жырларын матур пыт бір айттерге тұрыша. Жырлата да ол бізіне, бейте да ол бізіне, біз сүйініп иға қойдып кетебіз. Альфред Алиулин сабантуйларға да гармонсыз шықмай. Мен олардан башқа яши алмайм дейді. Мұхтарам елеташыларыбыз, қазір біздің уақыт үңілі қыңғыру тапшыруларын Яңа Удмуртия каналында қарға бұла. Бұл тұрда әлемті операторларынан білішігіз. Әбүгінгі мына шулар еді. Келесі атнада шушы уақытта ұшырашырбыз. Сау болыңыз.